Шатлыкыя би әйтте. Әйтмәк бездән ханыя, ишетмәк сездән ханыя. Җир уртасы күк түбә, күк түбәдә ак сарай. Шушы сарай калада 4 дарваза бар иде. Икәве бикле булганда, икәве ачык икәндер. Биреннән килгән карваны биреннән чыгып бетә алмый. Бужрасы бүтән алкадай буралып үтәр икәндер. Ямгыр белмәс ямшыгыл, ям юлында ям шапкан. Ялгыз йөргән ялаучы ям юлында ял тапкан. Йортса юлы киң булып, ятса җире киң булып, йорт җир аман икәнде. Үзе бинең заманы ил фәрван икәнде. Закаттан алган закаты казнасыннан казнасы. Үзе бинең сансыз мал үзе дә белмәс икәнде. Сансыз алтын бу казна гомергә бетмәс икәнде. Безнең көнгә килгәндә ул да җитмәс икәнде. Били белсәң, ханиям, иксилмәс дәүләт бу иде. Алтын орда, ак орда, 60 йортка юл иде. Индегеңнең көнендә карван дөя килә алмый. Дарвазаңнан ин алмый, дарвазаңнан ингәндә сиңа бүлеп бирә алмый. Синнән дәүләт тайганы шул түгелме, ханиям? Янә торып, янә әйтсәм, Идел сырты сары тау, илем кунган йорт иде. Илем йортта куймадың, Иделне ике кишердің, анда да аны куймадың. Кырлы курай шурта тұр. Кула шүлгә китердің, көмкән дигән каламны комуға түгіп бітірдің. Әй, ханыям, ханыям, бір биядә ике имшәк, берсе кипсә, біріңнің сөте юк. Бір диядә ике үршәк, бірі китсә, біренең кеше юк. Йорттан йортым күшкәне, бездә ырыс киткәне. Кыштан кышрын күшкәне, сездән дәүләт киткәне. Бер башымны ике итеп, ике ханга баш орсам, ул да булса ханыям, йорттан абруй киткәне. Чабушы булсаң, баш менә. Түгүше булсаң, кан менә.